Лилия Закирова. Бәхет құшағында. Танышу. Халидә бәхет құшы тұтқандай ышынып, янып пішіп, көне бойы табын әзірләді. Кешке аш 3 кеше өчен генә булса да, өстәл әллә ничә төрле салат, бәлеш, эшпишмаклардан сыгылып тора иде. Духовкада әзерләнеп килүче кыздырылган тавык исе бөтен фатирга таралды. Өстәлдәге сый-нигъмәтләргә тагын бер кат күз йөгертеп чыкканнан соң, хатын үз-үзеннән канәгать калып елмаеп куйды. Көне дә нинди бит аның, шатлыгыңнан тыпырдатып биеп йөрерлек. Ялгыз башы каңгырып йөргән улы Кәрим ниһаять өйләнергә җыена. Бүген кичке ашка кәләшен әнисе белән таныштырырга чакырган. Син артык күп сорау биреп, уңайсыз хәлгә генә куйма дип кисәтеп тә куйды улы. Энҗе бик оялчан кыз. Аптырата димени соң инде. Улының башлы күзле булуы турында күптән хыяллана бит инде хатын. Яшьтәшләренең инде 2 баласы бар. Кәрим исә, яраткан кешемне очратмадым әле дип, ялгыз башы йөри бирә. Һәм менә ниһаять Аллаһ Тәгалә Халидәнең дә теләкләрен ишеткән бугай. Хатын духовканы сүндерде дә, өс киемен алыштырырга бүлмәсенә кереп китте. Нәкъ сөйләшенгән вакытта ишектә кыңгырау чыңлады. Энҗене каршы алырга киткәндә ачкычын онытып калдырган күрәмсең Кәрим. Халидә дулкынлануын басарга тырышып, ишеккә таба атлады. Улы артында ялып кына басып торган булачак киленен кочакларга дип үрелгән хатын кинәт караңгы упкынга тәгәрәгәндәй булды. Энҗе кулсыз иде. Дөресрәге, 2 кулының да терсәктән түбән өлеше юк иде кызның. Халидәнең кичерешләре хакында күз карашы сөйләп торса да, югалып калуын сиздермәскә тырышты хатын. Мөлаем гына исәнләшеп, кунакны табын артына чакырды. Юк, моның булуы мөмкин түгел дип, иченнән генә фикер йөртте Халидә. Аның алтын кебек бердән-бер улы гарип кызга өйләнә алмый. Бәлки ул шаярткан гынадыр. Мин көн сайын диярлек өйлән дип бәйләнгәнгә куркытырга теләгәндер. Тәлинкәләрне тизеп чыккач, Халидәнең кызыксынулы карашы кунак кызга төбәлде. Аның баш миен бер сорау бураулады. Ничек ашый икән бу кыз? Тик энҗе кымшанмыйча утыра бирде. Кәримнең кашыктан ашатуын көтәдер дип уен дәвам иттерде Халидә. Син ялып торма, энҗе дип кычып алды аны шулчак Кәрим. Монда барысы да үз кешеләр. Шундый тәмләним, телеңне йотарлык. Рәхмәт, диде кыз уялып кына. Минем ашыйсым килми. Табын артында сүз ялганып китмәде. Кәрим эшендәге яңалыклары, энҗенең картиналар ясавы хакында сөйләде. Халидә исә ясалма елмаю белән баш кагып кына утырды. Кыздан ни дә булса сораса, күңелендәге тетрәнүне сиздерермен дип курыкты. Кыз да артык ачылып китмәде. Халидәнең күңел кичерешләрен сүзсез дә аңлады булса кирәк. Энҗене озаткан Кәрим ишектән күренүгә, ана бер-бер артлы сораулар яудыра башлады. Моны ничек аңларга инде, улым? Анаң белән шулай шаярырга ярый димени? Нинди шаяру, әни? Син ни сөйлисең? Соң мин бит сине чынлап өйләнергә җыенган дип ышандым. Мин чынлап та өйләнәм. Кемгә? Гарип гырабагамы? Синең кешене алай рәнҗетергә хакың юк, әни. Син бит әле аның хакында күп нәрсәне белмисең. Күргәне дә бик җиткән. Халидә тавышын акырнайтырга тырышты. Улым, ул гарип кыз белән ничек яшәргә җыенасың соң син? Гомер буе кулларыңда күтәреп, хатын кыз эше эшләп яшәмәссең бит инде. Кирәк булса эшләрмен дә, кешегә эшләтер өчен түгел, йөрәк кушканга өйләнәләр. Мин яратам аны, әни. Эй, улым, яши башлагач мәхәббәт онытыла ул. Ниндидер гарип кызны бәхетле итәр өчен
корбан булуыңны теләмим мин синең. Үзең уйлап кара. Балагыз туды ди. Ул аны хәтта күтәрә дә алмаячак бит. Анысы инде синең мәшәкать түгел. Шуны гына әйт әле, ни? Җаның бармы синең? Син һаман бөтен әйбердән дә файда гына эзлисең. Бер генә минутка үзеңне инҗи урынына куеп кара. Яки мине. Әгәр кулсыз булып туган булсам, миннән дә баш тарткан булыр идеңме? Син ни сөйлисең, улым? Шул сүзләрне ишетер өчен бер ялгызым үстердеммени соң мин сине? Гомерем буе синең өчен яшәдем. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт, әнием. Мин синең алда мәңге бурычлы. Мин дә сине бер кайчан да ташламам. Ләкин тормышымны миннән башка гына хәл итәргә юл куймам. Соңгы сүзем шул. Мин инҗене яратам һәм аңа өйләнәм. Аны шатмыйсың икән, аерым яшәрбез. Сорау ябык. Кәрим ишекне каты итеп ябып фатирдан чыгып китте. Халидә күз яшьләренә буылып, сый нигъмәт тулы табын янында ялгызы утырып калды. Инҗе кызының борчулы йөзен күреп, Гөлсем сүзсез генә инҗене кочагына алды. Борчылма, кызым. Барсы да әйбәт булыр. Ул миңа дошманын сагалагандай карады, әни. Сөйләшергә дә теләмәде. Инҗе таксида юл буе тыеп килгән күз яшьләренә ирек бирде. Кәримгә дә бик авыр иде. Иң мөһиме, ул сине ярата, кызым. Тора-бара әнисе дә якын итә башлар. Беренче тапкыр күргән кешегә барысы да сагайып карый инде ул. Бүтән кеше дә минем кебек кулсыз түгел шул. Кәрим башка минем янга килмәс инде. Әнисен бик нык ярата ул. Мин дә аның әнисенә каршы баруын теләмим. Кызым. Мәхәббәттә ике генә кешегә урын бар. Улын ярата икән, әнисе дә сезгә каршы булмас. Ашыгып нәтиҗә ясамыйк әле без. Вакыт күрсәтер. Нәрсә күрсәтер? Вакыт үтү белән генә миңа куллар үссә икән ул. Инҗи иң башы белән күз яшьләрен сөртеп, бүлмәсенә кереп китте. Бала. Тормыш авырлыкларына сынмаска Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен дип, үз алдына сөйләнеп, кызы исәнлегенә белгән дугаларын ишеннән генә кабатлады гына. Инҗи исә ничә еллар күңелендә җыелган кимсенү хисеннән ярсып елады да елады. Ни өчен мин шундый булып тудым икән дип уйлады ул. Дөнья, кешеләр каршында минем ни гаебем бар? Миңа шулай гомерем буе кимсенеп яшәргә язган микән ни соң? Алай булгач, нигә яшәргә? Үз-үзенә кул салу турында бер генә түгел, әллә ничә тапкыр уйланды Инҗи. Сабый чагында балалыгы белән ул үзенең башкалардан аерылып торуын аңламый иде. Башка балалар янында уйнады, алар кебек үк йөгерде, шатланды. Тәүге тапкыр балалар бакчасында Илнур исемле малай рәнҗетте аны. Аяк чалып йыкты да, «Синең кулларыңны кем кисте?» дип көлде. 3 яшьлек кызчык беренче тапкыр үзенең башкалардан ким булуын аңлады. Алар уйнаганда моңаеп читтә утырды. Мәктәптә укый башлагач хәлләр тагын да читенләште. Аның белән бер парт артында берәү дә утырырга теләми иде. Әнисе сәламәт балалар белән укыту өчен 5 яшеннән аны аяк бармаклары белән язарга өйрәтте. Башка балалар исә аңардан кычкырып көлде. Укытучылары Инҗине иң арткы партага үзен генә утыртты. Һәм кем дә булса начар сүз әйтсә, аңа әйтергә кушты. Тик Инҗи әлекләшә белми иде. Берәүне дә укытучыдан орыштыртырга теләмәде. Аңа бары тик аралашырга дуслар гына кирәк иде. Тик сыйныфларында андый кеше табылмады. Әнисе аның өчен дус та, иптәш тә булды. Эштән кайтуга кызы белән каяда булса күңел ачарга барырга тырышты ул. Хезмәт хакын тулысынча диярлек кызына тотты. Аның кимсенеп үсмәвен теләде. Мавыктыргыч курчак театры, цирк кебек тамашалар кызчыкка чыннан да азга гына булса да рәнҗү борчуларны онытып торырга ярдәм итә иде.
Инҗигә 10 яшь тулган көнне әнисе иләрендә зур бәйрәм ясады. Кызның сыйныфташларын, күршедә яшәүче балаларны кунакка чакырды. Барсы да күңелле иде. Туган көн теләкләре теләгәндә, Ләйлә исемле кыз: "Мин сиңа куллар үсүен, синең дә безнең кебек булуыңны телим", диде. Ул моны көлеп түгел, чын күңеленнән әйтте. Тик сыйныфташ малайлары дәррәү Энҗидән көлә башладылар. "Кара әле, яртылаш үскәндә инде, күп калмаган", дип шаркылдаштылар. Энҗе аларга берни дип тә җавап бирмичә, урамга атылды. Авыр, бик авыр иде аңа бу минутларда. Яшисе килми иде аның. Шунда аның башына бер уй килде. Янәшәдә генә 10 катлы йорт бар иде. Кайвакыт күрше малайлары шуның түбәсенә менеп уйный. Энҗе тыны кабып шунда йөгерде. Җиргә карагач башы әйләнеп китте аның. Түбәдән бер адым бушлыкка атлыйсың һәм барсы да бетәчәк. Кемсетелүләр дә, күз яшьләре дә. Әле кичкенә булуына да карамастан, үзен тормышта бик зур авырлыклар сагалавын аңлый иде кыз. Һәм аның бу авырлыкларны җиңеп чыгарга көче җитмәс күк тоелды. Кыз аякларын салындырып, түбә читенә килеп утырды һәм чытырдатып күзләрен йомды. "Бер", дип санады ул пышылдап. "Ике". Шул чак урамда кычкырып үзен эзләп йөргән әнисен күреп алды кыз. Биектән бик бәләкәй булып күренә иде әнисе. Энҗигә ул бик кызганыч булып китте. Әгәр Энҗи үлсә, әнисе япа-ялгызы калачак бит. Әнисе бит аның өчен ни генә эшләми. Энҗи ни дип җавап кайтарырга тели ул аңа. Аның үлемендә әнисе үзен гаепле санаячак бит. Юк, болай ярамый. Кызчык урыныннан торып кирегә атлады. Кичкенә булуына карамастан, башкалардан аерылып торуы аны иртә уйланырга, олыларча фикер йөртергә өйрәтте. Бу хәлләрдән соң кыз сыйныфташлары белән аралашмаска тырышты. Үз эченә йомылды. Үсә барган саен, алар аның шундый булуына ияләшә бардылар. Көлкеле карашлар, төртмәле сүзләр сирәгәйде. Соңыннан исә бөтенләй онытылды. Әнисе аңа гел әйтә иде: "Алар сине рәнҗетәбез дип уйламый, кызым. Кызык табар өчен генә үчеклиләр. Алар әле берни дә аңламый. Аңлый башлагач, үзләренә дә оят булачак. Менә күрерсең." Хак әйткән булып чыкты әнисе. Зуррак сыйныфларда укыганда Энҗине үчекләү түгел, киресенчә, аңа ничек тә булса ярдәм итәргә тырыша башлады яшьтәшләре. Икенче тапкыр якты тормыш белән хушлашу теләге аңа мәктәпне тәмамлыйсы елны килде. Энҗи инде үзенең үзенчәлекле кеше булуына, аңа әнисе гарип түгел, нәкъ менә шулай йомшак итеп, үзенчәлекле дип әйтә иде. Күнеккән, урамда барганда үзенә төбәлгән кырын карашларга игътибар итмәскә өйрәнгән иде. Дуслары да Энҗигә инде күптән ияләшкәннәр. Аның куллары булмау хакында вакыт-вакыт бөтенләй онытып җибәрәләр иде. Энҗи исә үзенең башкалардан ким булмавын исбат итәргә теләгәндәй, һәр вакыт үз өстендә эшләде. Йөзү, йөгерү кебек спорт төрләре белән шөгыльләнде. Өйдәге эшләрне ничек эшләргә кирәклеген аңа әнисе кичкенәдән үк өйрәтә килде. Кызының мөстәкыйль кеше булуын, башкаларга ялынмыйча яшәвен теләде ул. Кайчак аяк бармаклары белән чүпрәк тотып, өй җыештырып йөргән Энҗи арыдым дип шыңшый башласа, ярдәмгә ашыкмады. Түзем булырга кирәк, кызым, дип үз эшен дәвам итте. Чыннан да авырлыклар каршында югалып калмаска, нык һәм түзем булырга өйрәнде кыз. Йөзү буенча тренеры да аны: "Энҗи, син күп кенә сау-сәламәт кызларны уздырасың. Хәтта егетләр белән дә ярышырлыгың бар", дип мактый иде. Дәрестә күңелсез булган очракта мыштым гына рәсем сызгалап утырырга ярата иде кыз.
Укытучылар аңа аяк бармаклары белән язарга авыр, шуңа озаклап яза дип уйлый иде. Бер вакыт сыйныф җитәкчесе аны сиздерми генә арттан килеп, бу шөгыле вакытында тотты. Шелтә көтеп күзләренә тутырып караган энҗене ул орышмады. Дәрестән соң минем яныма килерсең диде дә, сөйләвен дәвам итте. Дәрес буе ничек итеп акланырга дип уйланып утырган кызны тамчы да әрләмәде мөгаллим. Киресенчә, синдә талант яшеренеп ята, энҗе. Рәсемнәрең ничектер үзенчәлекле синең. Аяк бармаклары белән шулай иҗат итә алу мактауга лаек. Бу талантны булай яшереп яту гөнаһ дип, кызны рәссамнар түгәрәгенә яздырды. Акчасын да үзе түләде. Бәлки киләчәктә бөек рәссам булып, миңа иң зур матур картинаңны бүләк итәрсең диде. Бу сүзләрдән башы күккә тиде кызның. Илһам килгән вакытларда төннәр буе рәсем ясый торган булып китте. Тормышы элеккеге белән чагыштырганда җайлы һәм матур гына алга тәгәрәде энҗенең. Тик бер уй гына борчыды кыз күңелен. Иптәш кызлары барысы да диярлек егетләр белән дуслашып йөри башлады. Күңелләрендә ниндидер нечкә хисләр бөреләнгән яшьлек чорына кереп бара иде алар. Энҗенең дә кем белән дә булса дус буласы, эш серләре белән бүлешәсе килә иде. Аның белән аралашучы егетләр күп иде анысы. Тик алар барысы да энҗене дус буларак кына кабул итә. Кичләрен исә башка кызлар артыннан йөгерәләр иде. Шулай борчылып йөргән мизгелләрнең берсендә энҗене мәктәптән бер егет озата кайтты. Һәм өйләренә килеп җитәрәк, бит очыннан үбеп алды. Кем диген бит әле? Сыйныфтагы иң шибәр, күп кенә кызларның башын әйләндергән Рәсил. Әллә нинди матур сүзләр сөйләде ул аңа. Кичләрен бергәләшеп театр, кинога йөрделәр. Энҗенең йөрәге аны күргәч шашынып тибә, янә шатлаганда исә дулкынланудан бит очлары кызара иде. Ә бер көнне Рәсил кызга бөтен сыйныф алдында чәчәкләр бүләк итте. Һәм "Син мине яратасыңмы, Энҗе?" дип сорады. "Яратам" дип пышылдады кызның иреннәре. Алга таба кыз өчен һич көтелмәгән сәер күренеш булды. "Син җиңдең, молодец, Дон Жуан" дип Рәсилнең учына 1000 сум акча салды Марат. Һәм алар көлешә-көлешә сыйныфтан чыгып киттеләр. Ни уйларга белми аптырап басып калган Энҗегә Рәсил белән бер парта артында утыручы Алсу барысын да сөйләп бирде. Маратның бөтен кызларның башын әйләндереп йөрүче Рәсилгә ачуы килә икән. Алар сине яратмый. Кызык өчен генә синең белән аралаша ди бу бер көнне. Телисеңме? Атна эчендә теләсә кемне гашыйк итәм дип җавап бирде Рәсил. Марат, әйдә акчага бәхәсләшәбез ди. Әгәр кулсыз Энҗе сине яратам дип әйтсә, миннән 1000 тәңкә. Тик караны. Аңарда малай-шалай кайгысы түгел. Кызның ахыргы сүзләрен тыңлап бетермәде Энҗе. Җиргә салып тапталган хисләрен кая куярга белмичә, сыйныфтан чыгып йөгерде. Артыннан киткән сыйныфташлары аны куып тота алмады. Бу юлы инде ул үз-үзенә кул салу турында уйлап кына шикләнмәде. Бер кап йокы даруы ичеп, бүлмәсенә кереп бикләнде. Күңеле сизенеп әнисе эштән сорап кайтмаган булса, бик аянычлы тәмамланыр иде бу хәл. Ашыгыч ярдәм вакытында килеп җитеп, кызның гомерен саклап калдылар. Идәндә тәгәрәп елаган әнисен күреп, кыз башка бер кайчанда үлем турында уйламаска ант итте. Бу вакыйгадан соң башка бер кайчанда ярата алмамын дип уйлаган иде кыз. Кәрим белән танышу тормышын бөтенләй үзгәртте. Үзенең әнисеннән башка тагын кемгәдер кирәклеген тойды кыз. Алай гына да түгел. Чын мәхәббәтнең нинди булуын аңлады. Инде менә барысы да җайланды. Бәхетле тормышка ирештем дигәндә генә Кәримнең әнисенең кимсетүле күз карашы Энҗегә башкалардан ким булуын кабат исенә төшерде.
Кәрим. Әнисе белән сүзгә килеп чыгып киткәннән соң, озак кына урамда уйланып йөрде Кәрим. Бу танышуның җиңел генә узмаячагын ул алдан ук белеп торды. Шуңа күрә дә бу мизгелләрне шактый кичектерә килде. Тик инҗене гарип гураба дип үк кимсетер дип башына да китермәгән иде ул. Инҗи белән танышканнан бирле дуслары да, хезмәттәшләре дә сәламәт кызлар беткәнмени дигән сораулар белән күңеленә тияләр. Синең хисләрең ярату түгел, кызгану гына дип, Кәримне кыз белән аралашмаска үгетлиләр. Әйе, Инҗи башка кызлардан аерыла. Баштарак бәлки кызганудан да башлангандыр аларның мөнәсәбәтләре. Тик хәзер Кәрим аны бик ярата. Аның тавышын ишетмичә бер генә көндә яши алмый. Әнисен аңларга була әле. Сау сәламәт булмаган кыз улын бәхетле итә алмас дип борчыла ул. Дуслары, танышлары нигә дип шулай каныга икән аңа? Кулсыз кыз белән бит аларга түгел, Кәримгә яшисе. Кәрим Инҗи белән тәүге тапкыр очрашу мизгелләрен күңеленнән үткәрде. Ялгызы гына театрга барган иде ул көнне. Артык искитәрлек булмаган пьесаның беткәнен көтеп утырганда, күз карашы нәкъ аның алдында утыручы кызга төште. Кыз янәшәсендәге иптәш кызына пышылдап нидер сөйләгәндә, яртылаш күренгән йөзенә сокланып карап утырды Кәрим. Пьеса тәмамлангач исә түзмәде. Мөлаем туташ, сезнең белән танышырга мөмкин булмас микән дип сүз катты. Нигә дип танышырга телисез инде сез минем белән дип сорауга сорау белән җавап бирде кыз урыныннан тормыйча гына. Шивәр кызлар белән нигә танышалар ди инде? Сөйләшә-сөйләшә йигезгә озатып кую өчен. Озатырга курыкмассызмы соң? Кемнән куркыйм ди мин? Киресенчә, берәрсе сезне куркытмасын өчен кочагымда яшереп алып кайтырмын. Кемнән? Миннән, диде кыз һәм урыныннан торып басты. Таныш булыйк, мин Инҗи. Гафу итәрсез, кул биреп күрешә алмыйм. Кәрим башта кызның кулсыз булуын күреп югалып калды. Тик алай да сер бирмәскә тырышты. Урыныннан торып, ялгызы гына чыгып китсә, кызны рәнҗетәчәген бик яхшы аңлый иде ул. Мин Кәрим булам, диде ул тавышын тыныч тотарга тырышып. Я ничек? Озатып куярга мөмкинме сезне? Баштарак чынлап та яратудан бигрәк кызгану хисләре биләп алды Кәримнең күңелен. Ул Инҗи белән дус буларак аралаша башлады. Бергәләп кичке шәһәр урамнарын, паркларны урадылар, театрга бардылар. Элеккеге таныш кызлардан бөтенләй аерылып тора иде Инҗи. Юк, эш аның физик кимчелегендә түгел. Ничектер Инҗи белән аралашырга рәхәт иде егеткә. Аның белән теләсә нинди темага сөйләшергә мөмкин. Гадәттә, кызлар ишетергә дә теләмәгән спорт, тарих турында кыз Кәримнән дә күбрәк белә иде. Танышып берничә тапкыр очрашкач, башка кызлар кайда яшисең, машина, фатирың бармы дигәндәй, читләтебрәк егетнең матди хәле хакында сораша башлыйлар иде. Мондый кызлардан шул минутта ук читләште Кәрим. Инҗи исә бөтенләй башка. Аңа Кәримнең нинди кием киюе, машинасы булмавы бөтенләй мөһим түгел. Кафе, ресторанга барып, акча туздыруга да каршы иде ул. Күбрәк саф һавада булырга, яисә спорт белән шөгыльләнергә ярата кыз. Дуслыктан башланган аралашу алар арасында тирән хисләр уятты. Гарип кызны ялгызлыктан аралар өчен кызганып күрешкән Кәрим аннан башка бер генә көндә яши алмавын аңлады. Кызга хисләрен аңлатырга озак әзерләнде ул. Гадәттә кызларга очрашырга тәкъдим ясаганда йөзек бүләк итәләр. Кәримгә нишләргә? Инҗигә йөзек бүләк итү аны кимсетү генә булыр иде. Шулай уйланып йөри вакыт үтә торды. Иртәгә чынлап тәкъдим ясыйм дигән көннәрнең берсендә Инҗи барысын да үз кулларына алды. Башкача күрешмик инде без, Кәрим, диде ул егетнең күзләренә тутырып карап. Нигә? Кәримнең өстенә бер чиләк бозлы су куйдылармы ни? Син кызганудан гына очрашасың минем белән. Мин көннән-көн сиңа тартыла барам. Бер вакыт син үзеңнең сөйгән кызыңны очратырсың. Ул вакытта миңа бик авыр булачак. Минем күңел булай да яралы.
Юләркәем, дип кочагына алды аны Кәрим. Нинди сөйгән кыз. Мин сине яратам, Инҗе. Синең күңелеңне башка беркем дә яралый алмас. Чөнки хәзер сине сакларга мин бар. Чынлапмы, Кәрим? Мин ялганчы кешегә охшаганмыни? Күптән сиңа мәхәббәтемне аңлатырга теләп йөрим. Тик моны ничек эшләргә генә белми идем. Моңарчы беркемне дә болай яратканым булмады, Инҗе. Мин дә сине яратам, Кәрим, дип пышылдады кызның иреннәре. Шул көннән башлап, алар бер-берсеннән хисләрен яшермәде. Киләчәктәге матур тормыш, түгәрәк гаилә турында хыялландылар. Һәм менә ничек килеп чыкты. Кәрим уйланып барган җиреннән шып итеп туктап калды. Һәм ниндидер җитди карарга килеп, ашыгып кире якка атлады. Бираздан ул зур бәйләм чәчәк һәм алтын муенса тотып, сөйгәне янына йөгерде. Бүген үк ЗАГСка гариза язарга кирәк дип фикер йөртте егет. Юкса әлеге хәлләрдән соң аның Инҗене мәңгегә югалтуы бар. Халидә туйга бармады. Улы күпме генә ялынса да, юк дигәнне аңлатып баш кына селкеде. Туй булырга соңгы көн калганга кадәр улы үз ялгышын аңлар, кире уйлар дип өметләнде ана. Үз йортына кулсыз киленнең аяк басуын күз алдына да китерә алмый иде ул. Килен эзләп ерак барасы түгел. Әнә күршеләрендә генә Алсу исемле кыз яши. Үзе матур, Кәримне дә ошата бугай. Лекциялар буенча конспект кирәк дигән булып, берничә тапкыр кергәне дә булды. Халидә белән дә очраган сайын елмаеп исәнләшә. Ата-анасы да хәлле кешеләр. Менә дигән килен кыскасы. Юк шул. Улы үзенә яр итеп гарип кыз баланы сайлады. Атасы сыман кичкенәдән нечкә күңелле булды шул. Бала чагында өйгә урам мәчеләрен ташып, шуларны үстереп теңкәсенә тисә, үсеп җиткәч, бер вакыт 1нче сыйныфка укырга кергән елны Кәрим мәктәптән куенына бер төргәк яшереп алып кайтты. Үзенең бөтен киемнәре пычранып беткән, букчасының тоткасы өзелгән. Гаепле күзләрен идәнгә төбәп, сүзсез генә басып торган арада төргәк җанланып мияулый башлады. Инде яшерүдән файда юк дигәндәй, малай курткасының замогын ачты. Һәм аннан бәләкәй генә песи баласы сикереп төште. Ул да нәкъ Кәрим сыман пычранган, тәпиләре сыдырылган иде. «Әнием», диде Кәрим ялварулы күз карашын Халидәгә төбәп. «Әгәр аны өйдә калдырырга рөхсәт итсәң, мин гел-гел 5кә генә укырга сүз бирәм». Нишләтәсең? Калдырырга туры килде. Соңрак Кәрим коткару тарихын түкми-чәчми сөйләп бирде. Мәктәп артында зуррак малайлар мәче баласын җәберләүдән тәм табып уйнаган вакытта, алар янына Кәрим килеп чыга. Кая качарга белмәгән җан иясе чыелдап агачлар арасына йөгерә. Тик малайлар аңа качарга ирек бирмичә койрыгына басалар. Берсе тәпиенә авыр таш бәйли. Шул чак Кәрим песи баласына ярдәмгә ташлана. Аны күтәреп качмакчы була. Тик берничә малайга каршы торырга көче җитми. Аның үзендә тукмап ташлыйлар. Соңыннан ул аларга өр-яңа телефонын биреп, песине коткара. Телефон турында атнадан артык вакыт үткәч кенә белде Халидә. Алдан ук сөйләргә курыккан күрәмсең Кәрим. Акчаның ничек кыен керүен кичкенәдән үк аңлап үсәргә туры килде шул аңа. Бик озак хыялланганнан соң мәктәпкә укырга керү хөрмәтенә бүләк иткән иде аңа ул телефонны Халидә. Кинәттән юкка чыккан телефон кызганыч булса да, Кәримне орышмады ул. Киресенчә, улының шундый киң күңелле булуына куанды гына. Актәпи исә атна эчендә терелеп, фатир буйлап йөгереп йөри башлады. Аның артыннан аларга тагын бер ташландык küçük баласы кайтты. Халидә улының кичкенә чагындагы сүрәтләрен кулына алып, уйга калды. Менә яшь ярымлык сабый, гынахсыз күзләрен аңа төбәп,
эшкерсез елмая. Сабыйлар гына шулай елмая ала. Менә алар ире Гадел белән Кәримне күтәреп төшкәннәр. Өчесе дә бәхетле. Бу аларның бергә төшкән соңгы сүрәтләре. Шуннан соң озак та үтмәде, Гадел машинасы белән һәлакәткә юлыкты. Каршы яктан килүче шофер исерек булган диделәр. Ашыгыч ярдәм машинасы килгәнче, икесенең дә сулышлары өзелгән. Гаепләрнең туганнары килеп гафу үтенделәр, ярдәм тәкъдим иттеләр. Халидәнең аларга күтәрелеп карарга да хәле юк иде. Һәлак булган үтерүчене каргап ни файда да, кичереп ни файда. Бу мизгелләрдә ул алга таба ничек яшәү турында түгел, Гаделдән башка яши алмавы хакында гына уйлады. Аның өчен тормыш туктап калгандай булды. Шул вакытта әнисе килеп, "Җибек булма, кызым. Син хәзер үзең хакында түгел, улың хакында уйларга тиеш. Нинди үзеңне кызганып елап яту ул? Үлгән артыннан үлеп булмый. Иртәгә үк эшкә чыгасың. Кәримне үзем карап торырмын. Булай озаклап өйдә елап ятсаң, акылдан язарга да мөмкин", дип дуылдатып, декрет ялындагы Халидәне эшкә чыгармаган булса, бу хәлнең ничек тәмамлануы билгесез. Башта әнисенә бик нык ачуланды Халидә. Аның аңламавына үпкәләде. "Синең җаның юк, син ярата белмисең", дип җикеренде. Шактый вакыт узганнан соң гына әнисенең шулай үзен саклап калуын, кара кайгыдан аралавын төшенде ул. Эшкә чыгып кеше арасына кергәч, Халидәгә чыннан да аз гына булса да җиңелрәк иде. Кайгысын башкалар белән уртаклашып, үз җилкәсеннән бераз төшергәндәй булды. Тормыш белән хушлашу турындагы куркыныч уйлар онытылды. Хатын улы өчен яши башлады. Ялгызы гына улын аякка бастыру җиңел булмады Халидәгә. Акчага кытлык кичергән вакытлары да, ялгызлыктан ачынып елаган чаклары да күп булды. Тик хатын барысына да түзде. Нәкъ әтисен хәтерләтеп буйга тартылган улы аңа яшәргә көч бирде. Очрашырга, бергә яшәргә тәкъдим итүче ирләр дә булмады түгел. Тик Халидә бердән Гаделнең рухына хыянат итәргә теләмәсә, икенчедән Кәримне үз баласыда якын күреп ярата алмаслар, кире кагарлар дип курыкты. Бар тормышын улына багышлады. Инде менә улы үсеп җитте, килен рәхәте күрәм, аныклар сөям дигәндә генә ул бөтенләй ялгызы калды. Туйдан соң үз куышларын булдырганчы, яшьләр бер бүлмәле фатирда түләп яшәргә булдылар. Элегрәк Кәрим иләнгәннән соң, әнисен ялгыз калдырып, туып үскән йорттан китү турында уйлап та карамый иде. Тик әнисенең инҗене кабул итә алмавы тормышларын икенче агымга борды. Дөрес, Кәрим әнисе янына еш барды, ярдәменнән ташламады. Тик алар арасында ниндидер күзгә күренмәс стена барлыкка килде. Сөйләшүләре дә хәл сорашудан ары узмады. Халидә барысы өчен дә гарип киленен гаепләде. Инҗе үз чиратында Кәрим белән әнисенең аралары бозылуны авыр кичерде. Танышу көненнән соң башка бер кайчанда Кәримнең әнисе белән очрашмам дип уйлаган иде инҗе. Кәрим дә хатынының күңеле яраланудан куркып, аларны очраштырырга омтылмады. Тик тормышта син теләп алмаган вакыйгалар үзе каршыңа йөгереп килә дигәндәй, язмыш инҗигә дә зур сынау әзерләгән иде. Кәримне эшеннән Мәскәүгә бер атналы командировкага җибәрделәр. Нәкъ менә шул вакытта Халидә егылып, аягын сындырды. Телефоннан барып хәлен белә алмассыңмы дигәч, инҗе әлбәттә каршы килмәде. Тик кайнанасына атап пешергән кыстыбыйларын төргәндә, йөрәге күкрәгеннән очып чыгардай булып ярсып типте. Курка иде ул бу очрашудан. Үзен кабул итәргә теләмәгән кайнананың салкын карашы аны үтәли тишәр сыман иде. Юраган юш килә дигәндәй,
Шыннан да кычак җәеп каршы алмады Халидә энҗене. Килдеңме? Улым кайчанрак кайта икән? Миңа сөйләшеп утырырга түгел, ярдәм итәрдәй кеше кирәк шул дип тезеп китте. Мин ярдәм итәргә килдем, әни. Энҗе үзенең дулкынлануын сиздермәскә тырышты. Хәзер идәннәрне юып чыгарам. Менә пешкән ризыклар алып килдем. Нинди эшләрең бар? Әйт кенә, барын да эшлим. Син эшли алырдай эш юк та бугай инде ул. Интегеп тә йөрмә. Энҗе күзенә тулган яшьләрен күрсәтмәскә тырышып, сүзсез генә эшкә кереште. Пычакны аяк бармакларына кыстырып ашарга әзерләп йөргән киленен күреп, Халидә сүзсез калды. Сәгать эчендә фатиры чистарып, ямьләнеп китте. Аш бүлмәсеннән тәмле ис таралды. Энҗе дәшмичә генә кайнанасы каршына ашарга китерде дә, исән-сау терел әни дип ишеккә атлады. Энҗе дип кычкырды аның артыннан Халидә. Тукта әле, кызым. Энҗе ни уйларга белмичә аның янәшәсенә килеп утырды. Моңарчы Халидәнең аңа кызым дип эндәшкәне юк иде. Син мине күрә алмыйсыңдыр инде, әйеме? Нишләп алай дисең, әни? Ничек шулай түзем син, Энҗе? Бер дә юкка кимсеттем бит мин сине. Кичер алсаң, кичер мине, кызым. Зинһар кичер. Синең каршыңда гаебем зур минем. Энҗе дәшмәде. Син мине аңларга тырыш, кызым. Кәрим бит минем бердән-бер балам. Ничек итеп аңлатыйм икән? Гомер буе тормыш йөген бер үзем тартып баргач, күңелләр дә каткандыр инде. Сине дә әниең ялгызы тәрбияләгән бит. Ул миннән күпкә көчлерәк, күрәмсең. Ә мин Кәрим өйләнәм дигәч куркып калдым. Улымны бәхетле итә алмассың дип курыктым, балам. Менә хәзер аягым сынып йөри алмый башлагач, синең ниләр кичерүеңне аз гына аңлый башладым. Аяк кулда түгел. Менә монда. Халидә учларын йөрәгенә куйды. Җан җылысында, йөрәк җылысында икән бит эш. Күрше Сания операциядән соң авырып урын өстендә ятканда, киленнәре түгел, кызлары да кайтмады. Ә син шундый авыр сүзләр ишетә торып, мин бит... Хәер, хәзер ничек итеп аклансам да инде. Мин сиңа ачу сакламыйм, әни. Мин барысын да аңлыйм. Энҗенең карашында чыннан да тамчы да үпкә чагылмый иде. Әгәр гафу итсәң, моннан соң бер кайчанда авыр сүз әйтмәс идем, кызым. Синең кебек алтын килен дөньясында да юктыр ул. Минем сезнең өйләнешүгә каршы булуымны белә торып та, улымны миңа каршы котыртмавыңа, алай гына да түгел, үзеңнең тамчы да үпкә сакламавыңа рәхмәт. Халидә киленен тәүге тапкыр кочагына алды. Ул кичне алар икесе дә күз яшьләре аша елмаеп, тәүге тапкыр туйганчы ачылып сөйләштеләр. Энҗе кайтырга чыкканда, урамда инде тәмам караңгы төшкән иде. Хатынын сөендерү өчен алдан хәбәр итми генә командировкадан бер көнгә алданрак кайтып кергән Кәримнең ишек янында сумкаларга тутырылган киемнәрне күреп, эченә шом йөгерде. Энҗегә ни булган? Әллә әни тагын авыр сүз әйткәнме? Аерылышырга җыенганмы әллә? Кәримнең бармаклары ашыгып хатынының номерын җыйды. Шикләре раслангандай, трубканы алучы булмады. Шул чак кояштай балкып, ишектә Энҗе үзе күренде. Нишләп алдан хәбәр итмәдең, җаным? Табын әзерләп көтеп торган булыр идем дип, муенына сарылды. Бар да әйбәтме, җаным? Диде Кәрим кулы белән сумкаларга төртеп. Моны ничек аңларга? Энҗе көлеп җибәрде. Алдан кисәтеп куярга вакыт булмады, кичер. Кичә син үзең ниндидер җыелышта идең. Әнинең ялгызына гына кыен да, күңелсез дә. Бергә яшик дигәч каршы килмәдем инде. Син кайткач хәл итәрбез дидем дә, әйберләрне җыя тордым. Син каршы түгелсеңдер бит, җаным. Минем әниме? Диде Кәрим үз колагына үзе ышанмагандай.
Юк, җаным, синеке түгел. Ул хәзер безнеке. Әллә мин булмаганда җен алыштырдымы сезне? Телефоннан әни, «Энҗе кызым уңган» дип мактагач, мине борчырга теләми дип уйлаган идем. Әллә чыннан да дуслаштыгызмы? Безнең ызгышканыбыз да булмады бит, җаным. Эй, энҗекәем минем. Мин сине шундый яратам. Гомерем буе кулларымда гына күтәреп йөртермен сине. Кәрим хатынын күтәреп алып, зыр-зыр әйләндерә башлады. Энҗегә ул үзе түгел, бөтен дөнья аның тирәли әйләнгәндәй тоелды. Аның шатлыклы көлү авазы ачык тәрәзәдән урамга ыргылды. Гөлчәчәк Хафизова укыды.